Исәнмесез, кадерле дусларым. Минем исемем Мөзәккирә. Мин Гайса Мәсихка иман итүче. Сезгә ничек иманга килгәнемне әйтәсез сөйләсе килә. Олы яшькә тикле яшәдем Ходаемны Гайса Мәсихны белмичә. Үз белдекле, усал, тәкәббер, үземне генә ярата торган бәндә идем. Гомер буе үземне жәлләп яшәдем, бәхетне кирәкмәгән җирдән эзләдем. Балаларымны бер үзем үстердем, югары белем алдылар кызларым. Мин бу эш гамәлләрне горурланып эшләдем. Мин булдырам дип уйладым. Иманга килгәч аңладым, һәр вакыт минем ярдәмчем Аллаһы Тәгалә булган. Бәла-казалардан, ширләрдән Ходаем Гайса Мәсих кына саклаган мине һәм балаларымны. Мин эшләгән гөнаһларым белән туп-туры тамукка китәсен Гайса үзенең сүзе аша миңа җиткерде. Аллаһы мине һәм җирдәге бөтен кешеләрне мәңгелек үлемнән, тамуктан коткарыр өчен күктән изге корбан бәрәне итеп гөнаһсыз зат Гайсаны җибәрде. Гайса Мәсих üstüne Allah'ı бар dünca kişilerinin günahını idi. Onu ölümge tapşırdı. Çünkü her bir günah için ölüm diye Allah'a. Gaysa bizning günahlarımız için hak tüledi. İzgi kanın kıydı. Bizning için canın birdi. 3 günden sonra Allah'a Gaysa'nı ölüden tiriltken. Ona ışanışlarını oklav için. Менә шушы яхшы хәбәргә мин ышандым. Үземнең Аллаһы каршысында гаебемне таныдым. Бүтән эшләгән гөнаһларым өчен тәүбә иттем. Хәзер мин тире Аллаһыга табынам. Мин яраксыз таш йөрәгемне Гайса алып ташлады. Йомшак йөрәк бүләк итте. Ул өйрәтә сүзе аша якыннарымны яратырга, үземне яраткан кебек. Өйрәтә түземлеккә, сабыр булырга, һәр кешегә мәхәббәт күрсәтергә, мохтаҗларга ярдәм итәргә, имандашларымны яратырга, хөрмәт итәргә, тормыш иптәшем белән дөрес мөнәсәбәт корырга. Минем туганнарым, балаларым әле Гайсаны белмиләр. Мин алар өчен Аллаһыга ялварам. Аларның да җаннары котылсын диеп. Мин ышанам, аларга да Ходай үзенең рухы белән кагылып, җаннарын мәңгелек үлемнән, тамуктан коткарыр. Дусларым, сезгә җиткерәсем килә. Җирдә иң бәхетле кеше мин, чөнки шушы бәхетне миңа Аллаһы Тәгалә бүләк итте. Дусларым, сезгә ялварам, килегез Гайсәгә, ул коткаручы. Оннан башка сезне бер Алла да мәңгелек үлемнән коткара алмый. Бүген килегез, иртәгә соң булырга мөмкин. Амин.